Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Ниъматан ямагбунун фихима касиру минан нас, ас-сиха вал фарагъ". Кешеләрнең күбесе ике ниъматның бөеклеген аңламыйлар. Ягъни бу ниъматдан файдаланмыйлар. Ул да булса сәламәтлек һәм буш вакыт. Ул да булса сәламәтлек һәм буш вакыт. Бу ике ниъмат. Файдаланмыйлар, ягъни шушы Аллаһ Сиңа Ике ниғмет биргән вакытта, ягъни саламатылык һәм буш вакыт күбрәк гыйбадат кылмыйлар. Аллаһка гыйбадат кылмыйлар, ахират тушин үзләренә әҗр-сәвап әзерләмейләр. Бу ике ниғмет тушындыкта бу бик зур ниғмет. Беренчесе саулык-саламатылык. Кызганышга каршып 10 кеше бу ниғметин, саулык-саламатылык ниғметин, шушы дөнья ниғметләре өчен, дөнья лаззатлары өчен куллана юкка чыга торган. Күннәрдән бер көнне юкка чыга торган. Һәм инде ул шушы байлыкның бер нәрсәсендәген, дөнья әйберләренең бер нәрсәсендәген үзеннән алып китә алмаячак. Һәм бу бик зур нигъмәт. Чөнки иртәгә әгәр аның сәламәтлеге юкка чыга икән, сәламәтлеге юкка чыга икән, күп мәгънә тырышса да гыйбадат кылырга ул аңда эшләй Ул инде аңда эшләй юк. бер сызласа аның ғибадат турында ойлайсыңдар келмегенше шыңа күрә бүгін сәләмәтлігің бар екен кішінің сәләмәтлігі бар екен бүгін ол инде шушы болған сәләмәтлігін ғибадатта қолланырға тиіс ғибадатта қолланырға тиіс чөнки күннәрдән бір күні бұл дүния бітәшәк һәм енді ол өзі белән бар тек аллаһ ризалығы үшін қылған ғәмәлләрен генә алып китәшәк һәм икенче бөйек ниғмәт бұл уақыт бұл уақыт қай уақытта кішінің уақыты сәләмәтлігі бар ләкин уақыты юк Керле яткан килгән машақатка шумып ул бер нәрсә эшлә алмый. Бер машақаттын шише, ikinci машақатка килеп чыга. Үченче машақаттын шише туган төртөгә килеп чыга. Хәм булар без барысы ала. Хәм шуңа күра бүген бар икән, сәламәтлегің бар, вакытың бар. Бу вакытны Allah ризалыгы өчен кулларга керә. Ғибадат кылр өчен, үзеңә гылым алр өчен, туганнарыңә, бауларыңә гылым өйрәтү өчен. Әгәр иртәгә Аллаһ сәламәтлегіңне, bir nesne şey almaya şahsın. Çünkü selametlik ne biliyor şu, selametlik Allah. Hem vakıttan Allah'ını kaybettim.